Исәнмесез, Нәҗип апа? Саусыз. Безнең сәхифәне караучыларга нинди нәсихәтләр әйтер идегез? Бу сәхифәне караучыларга мен милләт хакында сүземне җиткерер идем. Татар шагыйре, татар язучысы буларак, иң беренче чиратта мен татар язучысының, шагыйренең билгеләнеше хакында әйтмәкче булам. Минем бу хакта китеп барам дип әйткән шигырем сөйли. Хәзер шуны сезгә укып ишеттерим әле. Бер дә кайтмас җиргә китеп барам. Сагынсагыз сез дә киләчәксез. Әмма китү язык язучыга, милләт калса әгәр киләчәксез. Милләт калса телсез, киләчәксез. Караңгы гүр якты була алмый. Гөнаһлар да керә гүребезгә, саныбыздан бер адым да калмый. Керер гәүдә эзләп очар җаннар. Инәлерләр кая? Татар, татар. Үлеләргә шундый авыр булыр. Гамсезлеге туфракларын таптар. Җирдә чакта, җаның санда чакта. Уйлау кирәк иде шушы хакта. Син бит диеп, милләт җанын бирде, алып барсын диеп, киләчәккә бар кылганың саның өчен булды. Жан таләбен артка куя бардың, жан таләбен үтәмәскә һәр чак сәбәп таба тордың, мин дип бардым. Җир әйләнеп һаман урый барды. Гөнаһларын үзенең күчәренә, ышанганга туфрак җәсәдеңнең беркем барбыр үзенә күчәренә. Китеп барам, бер дә кайтмас җиргә. Бу бит бөтенләйе белән бары хата. Китеп барабыз без киләчәккә. Уйлау кирәк безгә шушы хакта. Китәрбез дә, котылырбыз диеп, юатмагыз зинһар үзегезне. Тамук утларында янмас өчен әйтеп китү кирәк сүзебезне. Яраклашмый, ялагайланмыйча, бүген хәким дигән затларга милләт рухын сүнмәс маяк итеп, киләчәккә горур атларга ничә гасыр керер гәүдә эзли. Милләт өчен баш салганнар жаны, жан авазын ишеттермәс өчен көчәйтәләр һаман чиркәү шаңын. Бер дә кайтмас җиргә китеп барам дип кенә шаңлап китәр идем. Сагышларым яфракларга төреп, ләхетемне тәхет итәр идем. Алай итә алмыйм. Җаным кушмый, киләчәккә маяк милләтеңдәй. Акла милләт киләчәге өчен корбан киткәннәрнең өметендәй. Яфрак төшкән саен шул өн килә. Üzülгәннәр санын кем санаган? Үзебез булып киләчәккә барыйк. Җиргә кабат ту юк яңадан.